Саулармысыз, ассаламу алейкум, дусларым, бәхетле, сау сәламәт булырга теләүчеләргә ялкынлы кайнар сәламнәр. Аллаһ Тәгалә әйткән, сезнең бөтен гамәлләрегез ниятегезгә карап кабул ителер дигән. Әйе, ният бик зур әһәмияткә ия. Нинди ният белән яшибез? Без тыштан караганда бәлки без әйбәт булып күренәбездер, ләкин эчебездә ниятебез нинди икән? Безнең шушы әйбәтлегебез ниндидер шәхси, ниндидер астыртын пәрдә артында качып ятмый микән? Шуңа күрә ниятләребезне дөреслик Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булсын бөтен безнең изге гамәлләребез һәм шундый ният куйыйк, дуслар. Сау, сәламәт булырга, сәламәтлегебезне ныгытырга. Әйе, ниятебезгә күрә Аллаһ Тәгалә үзенең юлларын ачачак. Хәтта кирәкле кешеләр белән таныштырыр, кирәкле мәгълүматлар ирештерер, хәтта гәҗит укыганда, телевизор караганда, хәтта реклама вакытында да кайчакта бик кирәкле мәгълүматлар безнең сәламәтлегебезне ныгыту өчен килеп чыгачак. Моңа бары тик игътибарлы гына булырга кирәк. Димәк, ниятебезне дөрестлибез һәм ниятебезгә күрә кирәкле мәгълүматларга игътибарлы булабыз. Сау, сәламәт булыйк, дуслар.